Казанда Кремль каршындагы автобус тукталышын җимергәннәр. Башкала мэриясендә вахшиләрне эзләү өчен шаһидларның полициягә хәбәр итүләрен сорыйлар. Павильон торгызылган, ләкин бу бердән-бер очрак түгел. Теманың дәвамы киләсе язмада. Шәһәр халкы һәм башкала кунаклары аптырашта. Уже не знаю, что должно случиться. Может, на законодательном уровне, я не знаю, если люди сами не понимают, что нужно уже эволюционировать как. Мне кажется, они просто пьяные были, и им хотелось пакостней каких-то сделать. Кемдер Кремль диварлары янәшәсендә Батурин урамындагы тукталыш павильонының пыяласын ваткан. Бәлки, шуңа күрә бу хәлгә игътибар иткәннәрдер ди Илдар Камалетдинов. Ул җимерелгән павильонны торгызган. Ежемесячно ой сайын безнең тукталыш павильоннарында 5-тән алып 10-га кадәр шундый реклама пыялаларын ваталар. Бу кыйммәтле пыяла берсе 10 000 сумнан артык тора. Шуңа күрә бер айга әлеге реклама кампаниясе гына да вахшилек актларыннан соң тукталышлардагы стендларны торгызу өчен 100 000 сумга кадәр акча сарыф итә. Мондый вахшилекне Казанның чын бәләсе дип саныйлар. Психолог Людмила Невостроева моның белән килешә. Аның фикеренчә, төп проблема дөрес тәрбия бирмәүдә. Мы изначально детей приучаем к безобразию. Это не мое. Без башта ук тәртипсезлеккә өйрәтәбез. Бу минем фатирым, анда тәртип, чисталык булырга тиеш дип аңлатабыз. Ә уртак байлыкка сакчыл мөнәсәбәт турында уйламыйбыз. Балаларда битарафлык тәрбиялибез. Өлкәннәрне һәм яшь вахшиләрне яңадан тәрбияләү белән полиция хезмәткәрләре шөгыльләнә. Мондый җинаятьләрне ачуда аларга камерлар бик булыша. Хәзер вахшилек факты буенча шәһәрнең хокук саклау органнары тикшерү башлаган. Бәлки, якын көннәрдә аларны табып, җәзага тартырлар. Бу киләчәктә җитди җинаять эшләмәскә сабак булырга тиеш. Айзилә Батырханова, Булат Шакиев, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары.